Хикәйә. Яңа йыл исе. Яңа йыл җиткәндә күпләрне ниндидер күңел күтәренкелеге, шатлыклы халәт биләп ала. Заманы нинди генә булса да, киләчәктә бар да яхшы якка үзгәрәчәгенә нәкъ менә яңа ел алдыннан ныграк ышана башлыйсың. Чыршылар бизәлә, төрле төсле утлар җемелди, урамда да, өйдә дә бәйрәм төсе, әкият көтү, тылсымга ышану. Балачак бәйрәме бит. Яңа елда һәр чак матур вакыйгалар искә төшә. Безнең үсмер чаклар. Училищеда укып йөрибез. Бар да авыл балалары. Тик төрле гаиләдән. Кемдер пух итеп яши, әти-әни нык ярдәм итә. Кайберәүләр ипигә дә туймый. Әлмәт районыннан килгән Зөлфия бүлмәдәш әбисе белән генә үскән. Беренче курста укыганда ук ул да үлеп, кыз томай ятим калды. Йөзе һәр чак боек, өс-баш начар, ашарына да такы-тукы гына. 30 сум стипендияны ай буена сузып кара син. Ә ул суза иде. Яңа ел җитәргә 1-2 көн калып бара. Без кызлар белән җыелышып хыялланабыз. Кемдер яңа елда яңа киемнәр, кемдер мәхәббәт, кайсы акчалы егет табыны юрый үзенә. Ә Зөлфия өйдән читтә каршылаган беренче яңа елында нинди теләге барын әйтеп, барыбызны да көлдергән иде. Миңа 16 яшь кызлар, ә минем бер дә туйганчы мандарин ашаганым юк. Кунаклар килгәч, әби берничә ярка гына бирә иде. Аның тәме. Хәзер дә кибет яныннан карап узам, кызыгып. Менә шул мандаринны туйганчы ашарга иде бер. Миңа кыш бабай бер капчык мандарин алып килсен иде, диде ул. Кызыл икралар ашап үсмәсәк тә, тәмле әйбердән әти-әни аермады. Безнең Зөлфия кебек ризык турында хыялланган юк иде. Бу ятимә кызый бик кызганыч тоелды бу моментта. Ул елларда джинсы итәк кию модага керде. Кибеттә юк, фарсовщикларда кыйммәт, ә киясе килә. Шул итәкне алырга җыйган акчам бар иде. Бер кадәр уйлап тордым да, бер карарга килдем. Кичен кибеттә су буе чират турып, кая шул кадәр җыясың, безгә калмый бит, дип акырган әбиләр белән ызгыша, талаша 10 кило мандарин алдым. Килосы 4 сум иде, әле дә хәтеремдә. Сумкаларны көчкә өстерәп кайтып карават астына яшердем. Бүлмәдәш кызлар кайсы кая чыгып тайган, Зөлфия әбисенең көя ашаган шәленә төренеп, тәрәзәдән кар яуганны күзәтә. Минем йөздән елмаю китми. Аның хәзер ничек шатланасын күз алдыма китереп, үзем дә куану кичерәм. Зөлфия, утыр әле караватыңа менеп. Хәзер сиңа бер сюрприз ясыйм. Тука күзләреңне бәйләп куям, ату кызыгып бетә, дип мин аны төрткәләп койкасына утырттым. Нәрсә уйлап таптың, вәт тиле, шаян да инде син, дип Зөлфия күзен каплап куйган яулыкны рәтли. Мин шул арада яшерелгән урыннан сумкаларымны тартып чыгардым. Бер артлы, 2 олы сумкадан мандариннарны Зөлфиянең өстенә куйдым. Ул «Ах!» дияргә генә өлгерде. Күзендәге бәйләвечне тартып төшерде дә, ни көләргә, ни еларга белми караватына тулган, идәнгә сибелгән мандариннарга карап шак катып калды.
Менә синең Кыш бабайга әйткән теләгең кабул булды. Аша туйганчы, дип бер мандаринны әрчеп, авызына каптырдым. Зөлфиякәй үзе ашый, үзе кулына берничә мандаринны бер юлы учлап, ят җимешнең татлы исен исни. Үзе миңа карап елмая, ә күзеннән туктаусыз яшь ага иде. Тезләремне бөкләп, мин дә аның янына менеп утырдым. Елама, юләр, ел башыннан теләк кабул булгач, бу ел синең өчен үтерически шәп булачак, дип аны үземчә юаттым. Ничек күп, чын мандарин диңгезе. Минем моны гомеремдә онытасым юк. Хәзер мандарин күргән сайын син искә төшәрсең инде, дип яшь аралаш елмайды Зөлфия. Тулай торак бүлмәсенә мандарин исе. Әкияти киләчәккә өмет һәм яңа ел исе таралды.